أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, muhtaram aziz qardaşlarım. Allahның киң рәхмәте белән ошбу көнне без монда җыелдык. Әлбәттә инде күбебез кем спорт уеннарында гел катнаша, һәр ел саен да менә шул мизгелләрне көтеп тора. Чөнки инде шул безнең Әй егетләр дигән чарабыз инде һәр ел саен үтә. Һәм инде Аллаһның рәхмәте яусын төрле төбәктән килгән кардәшләребезгә. Алла разый булсын, гел киләсез, гел катнашасыз. Әлбәттә, әгәр дә сез булмасагыз, андый бәйрәм булмас иде. Шуңа күрә инде Аллаһның рәхмәтләре яусын. Когда мы будем здесь выяснять отношения на ковре, будучи сами спортивно подготовленными, конечно, мы должны понимать, что мы боремся со своим братом, со своим другом. Поэтому первое, о чем я просил бы вас, чтобы вы берегли друг друга. Берегли друг друга, но не значит отдавали победу. Победу отдавать нельзя. Надо бороться. Эмоции, чувства остаются здесь. Дружба, чувства родственные, они всегда в наших сердцах. Беренче схваткада авыр иде. Давай на скамейку, на скамейку. Ilk беренче авыр килеп чыкты, бирә алмадым, аннары кешедем дә бирдем. Мин аякка керергә яратам, ул минем яхшы килеп чыга. Өч схватка көрәштем, 30 килограммда беренче урын алдым. Минем җиңүемә иң катысы әти белән әни шатланыр дип уйлыйм. Я просто хотел положить на туше, да и все. Или выиграть по баллам. Так, я 4 года хожу на тренировки, а неделю у меня 5 раз. 25 килограмм. Борьба за третье место. Гиматов Эмиль, Ярулин. Марат, выталкивай хотя бы! Баллы зарабатывай! Я хотел бы выиграть самому, и чтобы мои друзья тоже выиграли. Чистую победу одержал борец с красным трико. Давай. Борьба за первое место. Нет, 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 вставай, вставай, Амир, вставай, вставай, Амир, не сиди. Не лежи, не лежи, вставай. Вставай, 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 вставай. Молодец, Амир. Давай, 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 не сдавайся, не сдавайся. Нет, нет. Я боролся в весовой категории до 50 килограмм. Трудно ли тебе было бороться? Не очень. Так, почему? Почему? Ну, потому что я боролся с младшим братом, и потому что, ну, соперники были не такие сложные. У меня была тактика, то что не надо смотреть в ту точку, в которую ты хочешь нападать, а то он сразу поймет и начнет защищаться от этой точки. И у тебя не получится провести этот прием. Вот и все, вот и держи. Все, теперь крути. Не поднимай, крути просто. Бу инде безнең кардәшләребез арасында көч сынашу гына түгел, беренче чиратта бердәмлегебезне арттыру өчен, дуслыгыбызны, татулыгыбызны арттыру өчен, бер-беребезгә дога кылу өчен, менә ерак юллардан киләләр кардәшләр, юлда дога кылалар, Аллаһның рәхмәте белән шулай җәмәгатебезгә, өммәтебезгә бәрәкәт килә, шулай бергә-бергә көч сынашуда да, изге эшләрдә дә, төрле-төрле социаль проектларда да бергә эшләсәк, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирәчәк. Оештыручыларга инде Аллаһның рәхмәте булсын. Түбән Кама җирлеге башлыкларына Аллаһның рәхмәте булсын. Һәр елны шушы чараларны үткәрүдә үзләреннән ярдәм биреп торалар. Һәм инде мөхтәсибәткә, Түбән Кама районы мөхтәсибәтенә дә Аллаһның рәхмәте булсын. Һәр вакыт шушылай изге гамәлдә булып, бердәм булып яшәргә Аллаһ Раббым насыйп әйләсен. Амин. Чыкта күтәргән чаклар бар иде. Шулай да сыратмадым дип уйлыйм. 100 тапкыр ике кулга әйбәт бит инде. Вот. Мин инде килдем монда яшьләргә үрнәк булсын өчен дип, 55 яшьтә дә күтәреп була дигән мисал булсын дип. Яшьләр 25-30 яшьтә шөгыльләнүен ташламасыннар, шөгыльләнсеннәр бүгенге көндә дә. Без инде бер делегация белән компанияннан килдек. Без барлыгы 7 кеше. Арабызда 4 бала һәм 3 зур ир егетләр. Барыбыз да көрәштек. Балаларыбыздан бер малай, Яруллин исемле малай, 3нче урын җиңде. Олылардан Имам Мифилләр дигән бер егетебез, ул 2нче урын алды. Ну, беренче урын аласы килә инде, әлбәттә. Ну, Аллаһның тәкъдире инде. Аллаһ ничек тели шулай була. Кемгә Аллаһ Тәгалә тели, шуңа җиңү бирә. Кемгә теләми, бирми. Шуңа күрә без сәбәпләрен кылабыз, көрәшәбез. Ә кем беренче урынны җиңә, ул инде Аллаһның әмере белән. Ну, көрәшкән вакытта иң мөһиме теге хисләргә бирелеп орышмаска инде, шунысы иң мөһиме. Чөнки бу ярышлар теге мөселманнарны бер-берсе белән берләштерү өчен оештырыла. Аллаһның рәхмәте яусын барча оештыручыларга. Әйе. Ну, монда яңа кардәшләрне күрәсең. Әз генә бер үк җирдә торып теге арасың бит инде. Бүтән җиргә, бүтән шәһәргә баргач, яңа кешеләрне күргәч, инде теге күңелләр күтәрелә, бүтән төрле атмосфера. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын барча оештыручыларга шулай. Победу в душе одержал Сиразетдинов Халид и стал победителем весовой категории до 80 килограмм. Имамиев Ильдар занял второе место. Плюсов много, но наиболее яркий, наверное, большой, хорошие условия для проведения соревнований. Очень хороший зал, хороший ковер, хорошие гири. Это тоже не потому, что были случаи, когда гиря была очень шершавая, даже поднимать было невозможно. Гири 24 килограмма. Видно, что подготовленная. Довольно-таки серьезные подготовленные судьи. Потому что иногда бывают такие ситуации полуконфликтные, когда человек, какой-то претендент, нарушает правила, и судьи закрывают на это глаза. К сожалению, такое тоже было. Здесь, альхамдулилля, отношение строгое, справедливое. Да, там есть маленькие допуски, это нормально, да. Что приятно, здесь каждый год я вижу, много вижу знакомых лиц. Я уже приезжаю сюда где-то, наверное, ну, может, раз 8-9, наверное, да. И я примелькался, некоторые люди примелькались, да, с некоторыми людьми мы встречаемся и на других соревнованиях, будь то в Елабуге, будь то в Муслимово. Это приятно. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.